Укучылар, хәзер практик өлешкә күчәбез. Беренче бирем. Таблицадагы буш урыннарны тутырыгыз. Сезгә аңлатмалар тәкъдим ителгән, терминнарны язарга кирәк. Җаваплар. Нидача борынгы заманнарда рәсми хәбәрне җиткерүче. Атлет ярышларда катнашучы, нык гәүдәле, көчле кеше. Икенче бирем. Борынгы Грециядагы Олимпия уеннары программасы белән хәзерге замандагы Олимпия уеннары программасын чагыштырып, таблицага языгыз. Икенче биремне уңышлы гына үтәгәнсездер дип уйлыйм. Өченче биремгә күчәбез. Олимпия эмблемасын ясарга, боҗраларның нәрсә аңлатканын язарга. Укучылар, әлеге хакта мин темада сезгә сөйләп киттем. Исегездә калдыргансыздыр дип уйлыйм. Әйдәгез, җавапны тикшерик. Бер-берсенә үрелгән зәңгәр, сары, кара, яшел һәм кызыл төсле 5 боҗрадан тора. 5 боҗра 5 континентның билгесе. Зәңгәр төсле боҗра Ауропа, кара Африка, кызыл Америка, сары Азия, яшел Австралия. Боҗраларның үрелүе континентларның берләшүен аңлата. Укучылар, бүгенге тема сезгә кызыклы булгандыр дип уйлыйм. Мин сезне киләсе дәресләрдә тагын да кызыклырак темалар белән көтеп калам. Сау булыгыз.